Илхам Шакиров 1935 елның 15 февралендә ТССРның Сорман районы Яңа Бүләк авылында тимерче гаиләсендә туа. Яшьтән ук җыр, музыка белән мавыга. 1954 елда Теләнче Тамак урта мәктәбен тәмамлагач, шул елда ук ул Казан музыка училищесына укырга керә. Бер елдан соң Казан дәүләт консерваториясының вокал факультетына күчә һәм аны 1960 елда тәмамлап, Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясында солист булып эшли башлый. Татар җыр сәнгатендә иң күренекле, иң атаклы, үз җырлау манерасы, үз мәктәбе, үз юлы булган җырчы ул Илхам Шакиров. Гаять зур диапазонлы, киң колачлы бай репертуарга ия булган Илхам Шакиров башкаруында халкыбызның теләсә кайсы җыры да гаҗәеп бер үзәнчелек, моң, ахаң белән яңгырый. Ул халкыбызның хәтер турында онытылып яткан әллә ни кадәр көй җырларын казып чыгарып, яңадан халкына кайтарып бирде. Кара урман, Әллүки, Туган тел, Сәрбиназ, Туган авыл, Кораб, Бер алманы бишкә бүләек кебек элекке матур көйләр халык арасында таралып китәләр. Шакиров иҗатында татар халык җырлары белән беррәттән татар композиторларының әсәрләре һәм эстрада җырлары да зур урын ала. Ул үзе иҗат иткән Гөлмәрьям, Сәлам сезгә, очрашу җыры һәм Идел буе каеннары кебек үзенчәлекле җырлар тиз арада халык тарафыннан яратып кабул ителәләр. Qarasam da qaram duymayım İdilvoyu kayınlarına Qalar gidenler yoluna Bilmetimli idil yoluna Bin yaratan sizni kardeşlerini Hürmet etken gibi yaratan Şuna göre sizge bağışlangan Yürek dillerimni yanartan Илхам абый иҗаты безнең татар сәнгатендә, гомумән татар дөньясында аерым бер урын алып тора. Аның иҗаты үзе бер чор. Татар халкына 20нче гасыр биргән бөек шәхесләр арасында һичшиксез Илхам Шакиров исеме дә бар. Татар халык җырларын, татар җыр сәнгатен Илхам Шакиров өр-яңа баскычка күтәрә. Ул башкарган әсәрләр классик дәрәҗәдә булып, татар мәдәниятенең алтын фондын тәшкил итә. 1970 елда Илхам Шакировка Татар халык җырлары дигән концерт программасы өчен Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе бирелә. 1986 елда Халыклар дуслыгы ордены белән бүләкләнә. 2000 елда Илхам Шакиров Мәскәүдә Бөтен Россия алтын Аполлон премиясе белән бүләкләнә. Татарстан Республикасының һәм Россия Федерациясының халык артисты. 2019 елның 16 гыйнварында бөек җырчы бу дөньядан китә. Шул елның 26 апрелендә Казан Экспо халыкара күргәзмәләр үзәгендә Илхам Шакиров исемендәге концертлар залы ачыла.